Biz менә яралу сүзендә тукталдык, чөнки ул ярату сүзе белән аваздаш, анда яра сүзе дә бар. Без инде барыбыз да беләбез, яралган әйбер ул һәр вакытта ничектер авыртулар аша туа. Бу перформанс дип әйтеп үттек. Гади тамашачы өчен миңа калса шактый авыр сүз. Мәгънәсенә дә төшенеп үтик әле. Минемчә, тамашачы перформанска, ягъни берәр нинди шундый үзенә яңа булган әйберне карарга килгәндә, аның бары тик йөрәге генә ачык булырга тиеш. Сез гадәттә ничектер шундый бормалы, тапталмаган юллар эзлисез кебек. Нурбәк безгә ояткылар салды һәм менә без күптән хыялланып йөрдек. Ниндидер хореографик перформанс, пластик перформанс куярга. Габдулла Кариевның яратып әйтә торган мондый сүзләре булган. Без шундый театр төзербез. Аның исеме алтын хәрефләр белән язылыр дигән. Менә театрыгызның бүгенге көненнән канәгатьмесез? Аны ничек бәялисез? Без фестивальдән фестивальгә гына йөреп торабыз, премьераларыбыз чыгып тора, Аллага шөкер. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм кояшлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөрүсә Сыңгатуллина. Яралу. Бу сүздә яр да бар, бу сүздә яра да бар. Театр ул яралу урыны, анда иҗат ярала. Күптән түгел Габдулла Кариев исемендәге яшь тамашачы театрында тамашачылар хозурына яралу музыкаль хореографик перформансын тәкъдим итә. Бүген сүзебез әлеге проект хакында булыр. Студиябызның кунаклары Кариев театры артистлары Алсу Шакирова һәм Булат Гатауллин. Хәерле көн, исәнмесез кунакларыбыз. Хәерле көннәр. Сезне күрергә без бик шатбыз. Рәхмәт килгәнегез өчен. Рәхмәт үзегезгә чакырганыгыз өчен. Хөрмәтле телевизор караучылар, әйтеп үткәнемчә, тапшыруыбыз турыдан-туры эфирда бара. Димәк, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Кунакларыбызга сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66 һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8800 532 55. Кадерле кунакларыбыз, әңгәмәбезгә күчкәнче сюжет карап бетәргә тәкъдим итәм. Ул инде сезнең хакта иҗатыгыз турында булыр. Игътибар экранга. Алсу Шакирова, Татарстанның атказанган артисты, театр әһелләре берлеге агзасы. Казан дәүләт мәдәният институтын тамамлагач, Кариев театрына урнаша. Әмма театрдагы шәнлеген күпкә иртәрәк, студент чакта ук күмәк күренешләрдәге чыгышлары белән башлап җибәрә. Бүгенге көндә әлеге театрның әйдәп баручы артистларының берсе санала. Булат Гатауллин, Габдулла Кариев исемендәге Казан татар дәүләт яшь тамашачы театрының яшь актеры. Бирегә ул 2017 елда Казан театр училищесын тамамлагач килә. Бүген ул театр тамашачысын төп рольләрне башкаручы актер сыйфатында гына түгел, режиссер буларак та сөендерә. Менә шундый талантлы шәхесләр бездә бүген кунакта. Инде алда әйтеп үткәнемчә, без инде бүген яралу перформансы хакында сөйләшербез. Менә яралу дибез. Беренче карашка чыннан да шундый матур, тирән мәгънәле сүз бит инде бу. Иҗат ничек ярала икән? Менә бик дөрес әйттегез, сез без бу спектакльнең исемен уйлаганда бик озак уйладык. Ничектер менә ул сүз бик күп төсмерле булырга тиеш кебек иде безгә, һәм үзендә бик күп мәгънә булырга тиеш иде. Һәм без менә яралу сүзендә тукталдык, чөнки ул ярату сүзе белән аваздаш, анда яра сүзе дә бар. Без инде барыбыз да беләбез, яралган әйбер ул һәр вакытта ничектер авыртулар аша туа, ләкин ярату белән туа. Менә иҗат та ул нәкъ менә шушы турында. Башта бит инде драматург әсәр яза. Изләнә, бәргәләнә, образлар эзли, символлар эзли ниндидер. Аннары яза. Шушы язылган әйберне режиссер кулына тапшыра. Аннары режиссер спектакльнең формасын эзли, шулай ук бәргәләнә, эзләнә, таба. Шуннан соң инде актерларга тәкъдим итә бу әсәрне. Актерлар образлар өстендә эшли башлый, шулай ук бәргәләнә, шулай ук күз яшьләре аша кайбер вакытта авыртулар аша, аннары инде костюмерлар эше башлана, реквизиторлар эше башлана, һәм бик күп театрдагы цехларның эшләре башлана, шулай ук эзләнүләр, ләкин менә безнең тамашачыларыбызга күрсәтәсебез килде, үзенә күрә менә шушы сәнгатьнең, спектакльнең ничек тууы. Алар бит инде финал өлешен генә күрәләр, спектакльнең туганын,
Ә менә ул ничек туа, нинди авырлыклар аша. Һәм әлбәттә инде без менә шушы спектакль белән тамашачыларыбызга яратуыбызны да күрсәтәсебез килә, чөнки әгәр дә син эшләгән әйбереңне яратмыйсың икән, ул сизелә. Ә менә ул спектакль тудыру, шушы ярату атмосферасында эшләү ул бик мөһим, бигрәк тә хәзерге вакытта. Нинди матур фикерләр булат. Димәк, инде тамашачылар килеп, иҗатның үзен күрә алачаклар. Әлбәттә. Сәхнәгә спектакльнең йөрүшле менүен. Шулай бит? Әйе. Менә бу перформанс дип әйтеп үттек. Гади тамашачы өчен миңа калса шактый авыр сүз. Мәгънәсенә дә төшенеп үтик әле. Минемчә перформанс ул бер дә авыр сүз түгел. Минемчә тамашачы перформанска, ягъни берәр нинди шундый үзенә яңа булган әйберне карарга килгәндә, аның бары тик йөрәге генә ачык булырга тиеш. Әгәр дә син ачык йөрәк белән киләсең икән, син үз күзләрең белән күреп, нәрсәдер аңлап бетермичә, ләкин ниндидер уй фикерләр белән кайтып китә аласың икән, димәк безнең эшебез оңды дип саныйм мин. Инде перформанс турында була Перформанс алдыннан анда кереш сүз бар. Һәм тамашачылар белән без нәкъ менә шушы перформанс сүзе турында да сөйләшәбез. Аңлатабыз аларга нәрсә ул, безнең өчен нәрсә ул, һәм тамашачылар аны ничек итеп кабул итәргә тиеш. Шуңа күрә тамашачыларыбыз килсә, перформанс сүзе дә анда яңгыраячак, һәм сез перформансның да нәрсә икәнлеген белеп кайтырга мөмкинсез. Һәм һич кенә дә перформанслардан, төрле проектлардан курыкмагыз. Әгәр дә сезнең йөрәк ачык икән, килегез. Рәхим итегез. Менә Булат, чираттагы соравым сиңа булар. Менә мондый жанр бит инде ул татар тамашачысы өчен шулай да ят әйбер. Ничек аңа алынырга булдыгыз? Миңа калса, хәзерге вакытта театр ул гомумән хәзер генә түгел, театр ул тере әйбер. Һәм ул һәр вакыт эзләнүдә булырга тиеш. Театр бер урында гына топталып торырга тиеш түгел. Бу үзенә күрә безнең өчен дә, театр өчен дә ниндидер бер этап, эзләнү процессы, һәм инде шулай ук тамашачыларны да безнең белән шушы юлдан бергә атлауга чакыру, бергә, чөнки әйтүемчә, менә бу проект ул нәкъ менә тамашачыга театрның эчке кухнясын ачып бирә. Чөнки миңа калса бу бик кызык. Тамашачылар бит килә спектакль карый. Ә ничек туа ул? Менә миңа калса бу бик кызыклыдыр тамашачыларга, һәм алар бу спектакльдә күрергә мөмкиннәр барсында. Һәм менә бу сезнең икенче эшегез. Шулай бит булат. Менә киләчәктә режиссер буларак юлыгызны дәвам итәчәксезме? Бик телим бу эшемне дә дәвам итәргә. Театр әйтәм бит, ул гомумән менә үземне ничектер театр өлкәсенә кагылышлы барлык сфераларда да үземне сынап карыйсым килә. Тәрҗемә иткәнем бар, менә безнең театрда Камыр Батыр спектакле бара, минем тәрҗемә белән. Шулай ук менә режиссер эше дә ул үзенә күрә бер ниндидер сынау. Чөнки актер булганда син үзеңнең эмоцияларыңны, ничек дип әйтим икән инде, чыгара аласың. Режиссер булганда синең андый мөмкинлегең юк. Чөнки син барысы өчен дә җаваплы. Син үзеңнең, син кычкырырга да синең хакың юк, ниндидер эмоцияларыңны да күрсәтергә син шушы процесс өчен җаваплы, һәм бары тик бу процесста ярату гына булырга тиеш, хөрмәт кенә булырга тиеш. Шуңа күрә кайбер вакытта әлбәттә инде эмоциялар чыгып бетми репетиция вакытында, һәм ул синдә җыела. Менә режиссерның эше дә миңа калса нәкъ менә шушы әйбер белән авыр да. Чөнки иң мөһим әйбер режиссер өчен атмосфера тудыру һәм артистларны да шушы материалга гашыйк итү. Чөнки әгәр дә сез бергә эшлисез икән, бу әйберне яратып барысы да барып чыгачак. Әгәр дә син үзең дә гашыйк булмагансың икән, бу әйбергә артистларыңны да гашыйк итә алмагансың икән, бер нәрсә дә булып чыкмый. Булат, аннан соң мин менә шуңа игътибар итәм. Сез гадәттә ничектер шундый бурмалы, тапталмаган юллар эзлисез кебек. Менә бу фикерем белән килешәсезме? Бу инде Гөлчәчәк спектаклендә дә чагыла, шулай ук бик үзенчәлекле куелыш. Әйе, рәхмәт. Гөлчәчәк турында да әйтеп китәсе килә. Гомумән, менә шушы ниндидер игътибар итмәгән әйберләргә юнәлтәсе килә үземнең игътибарымны. Гөлчәчәк ул инде татар халык әкияте. Хәзерге заманда без ничектер фольклорда, әкиятләрдән ничектер ераклаштык. Әйе, мин хәтта үземнең дә миңа ничә яшькә кадәр әкият укыганымны хәтерләмим. Хәзер бигрәк тә инде укымыйлар кебек. Һәм ничектер әкиятләргә, фольклорга искелеккә караган кебек карыйлар. Менә
Безнең менә шушы мин эшли торган команда инде ул минем артистларым, хореограф Елена Музеева, ике проектның да хореографы. Ул безгә кызыклы менә шушы әкиятләрне һәм ниндидер яңа проектларны нәкъ менә яшьләргә, балаларга, нар яшүсмерләргә һәм әлбәттә инде олыларга кызыклы итеп күрсәтү. Менә Гөлчәчәкне караган балалар менә бит татар халык әкиятләре дә кызыклы булырга мөмкин икән дип китәләр. Менә минем өчен менә бу һәм безнең өчен дә барыбыз өчен дә бу бик иң кирәкле әйберләрнең берсе. Чөнки алар татар халык әкиятләренә, мифларына, гореф-гадәтләренә гашыйк булып китәләр һәм аларга кызыксынып китәләр. Килешәм фикерләрегез белән. Менә яралуга әйләнеп кайтсак, бу инде чыннан да яңалык дип әйтеп киттек. Менә әлеге эш барышында нинди эзләнүләр алып бардыгыз? Шуны әйтәсе килә, без шәхсән мин үзем турында әйтеп китәсем килә инде. Без инде күптән ниндидер хореографик перформанс турында хыялландык. Ул инде күптән инде ничәнчедер елларда. Чөнки театрыгызда биючеләр күп шулай бит. Биючеләр, без үзебезне биючеләр димәс идек. Без хәрәкәтләнә торган артистлар дип әйтсәм дөрес буладыр. Әле бик күптәннән инде кайчандыр күптән Нурбәк безгә оеткылар салды һәм менә без күптән хыялланып йөрдек. Ниндидер хореографик перформанс, пластик перформанс куярга. Һәм инде шундый фикер тугач, һәм инде Булат моңа алынгач, һәм безнең хореограф да ниндидер идеяларын өстәп безгә хореография өйрәтә башлагач, без һәммәбез дә җиңсызганып эшли башладык һәм үзебездә шәхсән мин ярты сәгать буе биергә көч, дәрт, хәл бар икәнен белдек. Ярты сәгатьлек перформансны истә калдырырга булдыра алабыз икән дигән нәрсәгә килдек. Һәм инде гомумән Булат менә дөрес әйтә, без бөтен әйберне дә мәхәббәттә яратуда чыгарабыз. Һәм инде алай итеп чыгарган әйбер ул һәр вакытта да кадерле була. Авыр чыкты безнең яралу. Яралуны чыгарганда без Ромео Джульетта репетицияләреннән соң кичке 6-дан 9-га 10-га кадәр Арганлык та үзен сиздерә. Арганлык та сиздерә, баш та эшләми, аяклар да йөрми. Ләкин шул яралуны эшлисе килү шуның хәтле зур иде. Һәм без барыбыз да ул идея белән шул хәтле яндык. Һәм шуңа күрә без аны башкарып чыгара алдык һәм бу безнең барыбыз да менә без анда 6 артист һәм безнең Лилия директор урынбасары Лилия Гараева, без барыбыз да ниндидер бердәм организмга әйләнеп, безнең улы булуыбыз белән алар безнең анда шигъри як өчен җавап бирәләр бит инде. Һәм без менә бер организмга әйләнеп, шундый бер перформанс тудырдык. Бу безнең өчен яңалык һәм бик зур тәҗрибә, рәхәт тәҗрибә. Бу бит инде фикерегез бар. Әйе. Тагын шуны да әйтәсе килә, бу проект нәрсәсе белән тагын кадерле. Монда яшьләр генә түгел, монда безнең олы, олпат артистларыбыз да безнең белән бергә кайный бу перформанста. Бу Нурәхмәт абый Сафин, Халида Пасангатуллина, Фируза апа Зиннатуллина, Рәмзия апа Закирҗанова һәм алар белән бергә булуыбыз безнең өчен чыннан да бәхет, чөнки театр русча әйткәндә ул преемственный булырга тиеш. Ягъни кайчандыр нәкъ менә безнең олы артистларыбыз шушы театрны төзегәннәр, шушы юлны салганнар. Һәм без менә шушы яралган юл буйлап хәзер бергә атлыйбыз. Һәм менә шушы әйбер минем өчен режиссер буларак бик мөһим. Монда бу әйбердә яшьләр генә түгел, нәкъ менә бер ниндидер йодрык булып яратып менә шушы эшне башкару ул бик кадерле. Менә алга таба да менә шулай бергә эшләү әлбәттә безнең өчен шундый хыял, ниндидер якты киләчәк дип әйтим. Чөнки алар белән эшләү шул хәтле рәхәт. Без аларны яратабыз, алар да безне шул хәтле яраталар. Алар безне менә булай итеп кенә йөртәләр. Без дә аларны шулай итеп йөртергә тырышабыз. Һәм ул ниндидер бер-береңә булган мәхәббәт ул безгә эшләргә көч бирә. Һәм иҗатыгызда да чагылыш таба торгандыр. Менә аңлавымча инде өлкәннәр шигъри формат өчен җавап бирәләр. Менә нинди шигырьләр кулланыласың? Кемнәргә мөрәҗәгать итәсең? Мөдәррис Әгләмов шигырьләре дә бар. Шулай ук Хади Такташның Кариевка багышланган, юбилейна багышланган бер шигырь бар. Карт артист монологы дип атала ул. Аны Нурия абый укый. Һәм ул шундый тетрәндергеч итеп укый аны, чөнки нәкъ менә Нурия абый үзенең бөтен гомерен биргән театрга. Һәм менә шушы монолог аша ул үзенең тормышын сөйләп бирә. Карагыз минем күзләремә анда яшәү чагыла ди. Үзенең менә шушы театрга багышланган тормышын сөйли. Һәм бу миңа калса яшьләрнең дә киләчәге, чөнки әгәр дә син үзеңне театрга багышлангансың икән, ул инде шулай дәвам итәчәк.
Мөдәррис Әгъләмов шигыренә килгәндә, без гомумән Луиза Николаевна белән шигырьләр сайлаганда бик озак сайладык. Чөнки поэзия ул бит инде бик бай. Һәм менә Мөдәррис Әгъләмовның үләннәр үрмәләп киттеләр җир буйлап, йөгерде үләннәр дигән сүзләре илһам бирде. Чөнки чыннан да үлән ярала, яз, мәхәббәт. Һәм менә шушы үләннәр, шушы яралып килә торган үләннәр кояшка үреләләр. Нәкъ менә кеше дә шулай бит җылылыкка омтыла, яратуга мохтаҗ. Менә шуңа күрә ничектер менә шушы үлән сүзе, яралу сүзе безгә ниндидер үзенә күрә юл күрсәтте кебек. Менә ул шигырьне күргәч, ул шигырьне укыгач, мин аңладым, әйтәм, менә бу шигырь бездә булырга тиеш. Ул ничектер махсус сезнең өчен язылган кебек. Бәлки шулайдыр да. Менә минем ул шигырьгә тап булганым юк иде. Луиза Николаевна тәкъдим иткәч, мин бик каты шатландым, чөнки ул менә нәкъ менә шушы безнең перформанс турында кебек. Менә премьера көне узды бит инде. Тамашачылар белән очраштыгыз. Гадәттә яңа әйберне ничектер тамашачы сакчыл кабул итә кебек. Менә бу әйберне тойдыгызмы? Миңа калса, менә бу перформанста, перформанс сүзенә карамастан, кешеләр ничектер бик җылы мөнәсәбәттә килделәр, чөнки беренчедән бу театр каршында. Бу кызыклы ниндидер яңа алым дип әйтик. Һәм безнең хыялда шундый әйбер бар иде. Ягъни аның вакыты да бит инде без билгелибез кичкә таба. Кояш байый, перформанс башлана кояш байыганда. Тамашачылар театрга карап утыралар, хозурланып шушы матурлык белән. Тора-бара спектакль барышында кояш бит инде сүрелә. Һәм караңгы төшә, һәм театраль утлар кабына. Менә шушы ниндидер ут белән уйнау миңа калса ул үзенә күрә ниндидер тылсым. Һәм менә килгән тамашачылардан да без җылылык сиздек. Шуны әйтергә кирәк, премьера көнне яңгыр яуды, без бик куркдык. Әлбәттә инде урамда булгач, бездән тормаган әйберләр дә бик күп, һава торышына без бәйле түгел, ләкин яңгыр да ул беләсез, ничектер шундый сыйпап кына яуды, шундый рәхәт кенә яуды ул. Тик линолеумны алып була. Һәм без ничектер сөйләштек, әгәр дә каты яумый икән яңгыр, без биебез. Әгәр дә яңгыр каты ява башлый икән, без линолеумны алабыз да, биюбезне дәвам итәбез. Чөнки линолеум яңгыр төшкәч ул инде Куркыныч. Йөрергә, биергә авыррак була башлый. Шуңа күрә ничектер шуның кадәр ул көнне премьера көнне менә бер йодрык дидем мин, театр ул чыннан да бер йодрык. Монда һәрбер цехның, һәрбер кешенең эшләве мөһим. Һәм яңгыр каты ява башлагач, монтировщиклар чыкты да тиз генә 5 секунд эчендә линолеумны җыйдылар да. Һәм без дәвам иттек перформансны. Аннары инде соңыннан тамашачылар белән сөйләшкәндә, бәтәш ул алай булырга тиеш түгел идеме, без бит аны перформансның бер өлеше дип уйладык дип әйттеләр. Менә шушы ничектер менә барысы бергә тәңгәл килүе, һава торышының да, һәм инде без әлбәттә кич белән булгач тамашачыларыбызга плитлар тәкъдим итәбез. Алар плит астында утыралар, кайнар чәй белән сыйлыйбыз аларны. Менә ниндидер менә шушы җылы атмосфера тудырырга тырышабыз. Әлбәттә инде кеше барыбер бераз перформанс дигән сүздән курка минемчә. Һәм килгәндә ниндидер аңламабыз, нәрсә икән бу дип алар чыннан да шулай дип карый башлыйлар. Һәм менә безгә аннары ниндидер кайта авазлар килгәндә дә язалар монда, әле мин аңламадым нәрсә булганын. Аннары алар кирип китәләр дә, аларга ошый башлый, алар нәрсә турында барганын аңлыйлар да бу перформансны. Һәм инде бөтенләй безнең белән бер дулкында булып үзләренең энергияларын безгә чәчкәндә, безнең дә инде күзләр күбрәк янып китә, һәм дә инде безгә дә бит тамашачының энергиясе җылы килә икән, безгә дә без аны туябыз, һәм дә инде ул безгә бик кадерле. Менә шушы урында тукталып, тагын бер сюжет карап битәргә тәкъдим итәм. Безнең хәбәрчебез дә премьераны күреп кайтты. Әйдәгез әле сюжетны карап битик әле. Игътибар экранга. Яралу музыкаль хореографик перформансын үзенчәлекле әсәр дип атау гына аз булыр. Ул театр алдындагы мәйданчыкта куела. Актерларның репликлары бик аз, төп игътибар пластикага бирелә. Безнең Яралу спектаклендә әлбәттә инде шушы театр бинасының, театрда спектакльнең ничек итеп дөньяга тууы турында, ничек спектакль яралуы турында сүз бара. Иң беренче мәсәлән драматург
пьеса яза, шулай бит. Ул уйлана, эзләнә, актара үзенең күңелен. Шуннан соң инде әзер әйбер, әзер пьеса килеп эләгә режиссер кулына. Режиссер шулай ук төннәр йокламый, рольләрне бүлә, ничектер формасын эзли шушы спектакльнең сәхнәгә күтәрер өчен. Көн болытлы булса да, тамашачылар шактый җыелган. Яңгыр сибәләп китүе исә спектакльгә аерым бер серлелек өстәде сыман. Безнең театр каршындагы мәйданчык ул бик үзенчәлекле. Һәм безнең шушы спектакльнең режиссеры Булат Гатауллин шушы урынга һәр вакыт кызыгып йөри иде, нәрсәдер куясы килеп. Һәм безнең хореографыбыз Лена Музеева белән Булат икесе бергә сөйләшеп, аңлашып, нәкъ шушы площадканы сайладылар. Һәм бу безнең яралу спектакленә бик тә туры килә дип уйлыйм мин, чөнки анда безнең шундый зур баскычлар, колонналар һәм нигә соң куюы турында да әйтеп китәсем килә. Безнең ул спектакль яктыда башланырга тиеш. Һава торышларының якты вакытында һәм кояш байыганда, караңгы төшкәндә инде безнең театраль утлар кабызып, прожекторлар белән, софитлар белән яктыртылып, менә шулай тагын да күпертелеп бирелергә тиеш. Зын туктаусыз ишетәм. Үсәме, кибәме, янамы, көяме, җир белән беткән ул бәйләнеп. Киләсе яза Шуннан да бик кызыклы булган икән. Без инде үз чиратыбызда әлеге спектакль озын гомерле булсын һәм үз тамашачысын тапсын дигән теләктә калабыз. Рәхмәт. Менә Габдулла Кариевның яратып әйтә торган мондый сүзләре булган. Без шундый театр төзербез. Аның исеме алтын хәрефләр белән язылыр дигән. Менә театрыгызның бүгенге көненнән канәгатьмесез? Аны ничек бәялисез? Театрыбызның бүгенге көне шөкер, Аллага шөкер, без фестивальдән фестивальгә гына йөреп торабыз, премьераларыбыз чыгып тора, Аллага шөкер. Яңадан яңа режиссерлар белән эшлибез. Яңа проектлар туып тора. Яңа режиссерлар барлыкка килеп тора. Әйе, алсы да бардыр. Һәм без үзебезнең эшебезне бик яратып эшлибез, Аллага шөкер. Һәм безнең яраткан тамашачыларыбыз бар. Һәм без һәр вакытта да менә шулай җыл мөнәсәбәттә булып, театрда очрашырга сүз куешыйк әле тамашачылар белән. Килегез, без сезне көтәбез. Һәм инде 14 июнь көнне сәгать 20:30-да сезне театрыбыз мәйданчыгында көтәбез. Яралу перформансына килегез. Без дә чакырып калабыз. Чыннан да Булат белән Алсу шундый яратып яралу турында сөйләделәр, күзләре янып тора. Килгәнегез өчен тагын бер кат бик зур рәхмәт сезгә. Иҗатыгызда, яралуыгызда зурдан-зур уңышлар телибез. Бергәләп яңарыйк, бергәләп яратыйк, әйе һәм яралыйк. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.